Dostlar, şayanlar, selam. Beyramlar bilen sizni. Beyram konaklarsız bulmayın. Bugün bizde konakta küttüp algan konaklarımızın birisi Rişat Tıkvatullin. Rişat abi sen misiniz? Selam, hayırlı gün. Şayan, barınızga da kaynar selam. Rişat abi, emne sizning eng yaratgan beyramınız nindi? Benim en yaratkan bayram ol birisi Яңа ел bulsa 9 may. Жиңү көне bayramı һәм шулай ук менә Ураза bayramı диясем килә. Kızık Rişat abi emne şunday sorau. Sizning kichkina chaqda xiyallangan birer xiyalыгыз şunga açtımı? Әлбәттә, Sır bulmasa ayta alasızmı Rişat abi? Bunun birisi менә сәнгать белән бәйле җырчыларга нык хыялланган идем. Менә шуларның берсе тормышка ашты, чыннан да бала чакның бер зур хыялы иде. Şep Rişat abi şep. Rişat abi emne min bir malayını bilem. Anın ismi Timur Fazlıyev. Ol jırlarga yarata. Hem anın hıyalı sizning bilen aralaşu. Karşı bulmasanız biz anın bilen ilimdege kiremiz. Ayda. Hayda göz. Timur selam. İster misiniz? Selamünaleyküm Timur, nişik haller? Ey be! Allah'a şükür. Esma, sen nişe yaş? Mena 12 yaş. Reşat tabi için artist bulur için ne işlerge gerek? Rahmat menikaş sorağın için. Artist bulur için көп işlerge gerek. Көбісі ойлay, мына Xuday beradi talant deyip. Şol talant bilen gene jırşı болып кетем деп ойлары. Олай түгел, бик зур хата. Çünkü talant ol бар тек bir 5% jırşının оңышы деп ойлайм. Қалғаны еді барысы да тырышлық. Күні-түні эшләү, дөрес жыр сайлау, халық көңіліне кіріштәй, отышлы сүзләр, көйләр сайлый белү. Шулай ук үзеңне сәхнәдә башка артистлардан аерылып тора торган bir халкың булуы менә артист өчен бик мөһим. Jırlarının көңіл беріп жырлайды. Çığa ничек әзерләнәсез? Рәхмәт. Чыннан да һәрбер җыр ул синең аша үтәргә тиеш, син аны аңларга тиешсең артист булгач. Һәм инде аңларга гына түгел, хәтта тамашачыларга аны теге хәтта сүзсез дә тавыш белән генә аңлартырлыктай башкарырга тиешсең. Һәм инде менә шул чыгышка әзерләнү ул бик күп көч таләп итә, вакыт таләп итә. Һәм инде мин һәрбер чыккан сайын теге бер үк җырны күп тапкыр җырласам да бик зур дулкынлану белән кичерәм. Шуңа күрә инде бик нык каты әзерләнәм һәр bir чыгышка. Рәхмәт Reşat абый. Мен сезнең җырларыгызны бик яратам. Сезнең яраткан җырыгыз бармы? Әлбәттә, мин бик күп җырлар яратам, яратып тыңлыйм. Татар эстрадасын тыңлыйм, урыс эстрадасын, чит ил эстрадасын. Һәм инде һәрбер менә шушы бүленгән эстрадаларыбызда да яраткан җырларым бар. Мәхәббәтем, кайдасың син, мәхәббәтем. Мәхәббәтем, кайдасың син? Талпына йөрәгем, син минем теләгем. Күзләремне йомсам, сине күрәм гүзәлем. Таптым да югалттым бәхетем ачкычын. Синсез мин алмам гомерем баскычын. Мәхәббәтем, кайдасың син, мәхәббәтем. Рәхмәт Reşat абый. Енекәш, рәхмәт үзеңә, сорауларыңа. Барсы да синең яхшы булсын. Үзеңнең тормышыңа менә шушы яшьтән үк хыяллар куеп, максатлар куеп, шуңа ирешергә насыйп булсын. Ходай Тәгалә сине зур итеп зурласын. Һәм инде барлык Ян ТВ каналына зур рәхмәтләрне җиткерәсем килә, сәламнәрне җиткерәсем килә. Барсы да сезнең яхшы булсын. Исән сау булыгыз. Балалар көне белән чын күңелдән тәбриклим сезне.
Тимур, сиңа зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Ришат абый, сезгә бик зур рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт, Тимур Энекәш. Инсаф, Шаян ТВ. Зур рәхмәт, бергә исән сау. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Пока-пока. Шлар сезгә, Ришат абый. Дуслар, бүген бездә кунакта Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Ришат Төхвәтуллин иде. Бүген без Тимур Фазлыевның хыялын чынга ашырдык. Хыялланыгыз, дуслар. Хыяллар һәр чак тормышка аша.